Фермері булган авыл яңа көнгә ышанып карый торган авыл. Юлда йөргәндә мин еш игътибар итәм. Яңа йортлары бар икән, урамда балалар күренә икән, юл читендә көтүе утлап йөри икән. Димәк, монда я хуҗалык, я җирле фермер бар. Чөнки эш булган авылда гына инфраструктура була, урамында кеше йөри. Марат Әхмәтов бу атнадагы тантанада менә нәрсә диде. Республиканың шушы кыю егетләре 30 ел элек язмышларын үз кулларына алдылар. Алар җир белән ничек эш итеп булуын, хуҗалык алып бару алымнарын күрсәттеләр, җирнең чын хуҗасы булдылар. Фермерлар авылларның берничә өстенлеген билгеләп үтү кирәктер. Беренчедән, кеше җир алып бу заманда үз эшен башлаган икән, димәк ул тәвәккәл кеше. Димәк, аның планы ферма салып кую я 5 гектар эшкәртү генә түгел. Кеше кечкенә адымын зуррак әйбер турында уйлап ясый. Мондый кешеләр гадәттә авылның тоткасына әйләнә. Икенчедән, 1-2 елданмы ул фермер үзенә кемнедер эшкә алачак. Бүген бездә хуҗалыгында 15 авылдаш эшләгән фермерлар бар. Эш урыны авыл өчен хәлиткеч күрсәткеч. Өченчедән, үз эшен булдырган кеше һәрвакыт инфраструктура турында уйланачак. Юлмы, сумы, газмы, тирә-юньне тәртипкә китерүме, моңа әле торган җирендә яшәүчеләр өчен ниндидер матур ял урыны ясап кую, сабантуй, авыл көннәре уздыру булсынмы, алар шулай ук үз үрнәгендә яшьләрен дә авылга тарта. Бу хакта Рөстәм Миңнехановның әйткән сүзе бар. Человек, который держит огород и животных, занимается благим делом для себя и для других. Мы должны ценить и поддерживать таких людей. Фермер сүзе безнең телгә инглиз теленнән килеп кергән. Ул җире булган эшмәкәр, анда хуҗалык алып баручы дип тәрҗемә ителә. Моңа кадәр җирдә эшләгән крестьяннардан аермалы буларак, бу сүз авыл өчен үзенә күрә модалы да әле. Тагын 30 елдан аларны нинди модалы сүз белән атарлар белмим, әмма бүген алар безнең өчен аягында нык басып торучы җир кешесе, авыл традицияләрен саклап, анда тормышны дәвам итүче.